Зифа Кадырова. Синсіз келген язлар. Фәрхат күренмәгәч изләп чыкты. Бар җирдән карады. Аннан бакчага күзе төште. Аппак чәчәккә күмелгән алмагач төбендә башын иеп утыра. Әллә йылы инде. Алмагач чәчәкләрен коя. Фәрхат әйтерсен яуган ак кар астында калган. Алсу якын бармады. Елаган ирнең күз яшын сөртеп утыру жүләрлек. Әйдә, еласын эше бушаганчы. Аны кызганып гәрләндерәсе килмәде. Үзе дә булдырга утырды да сабыр гына әйләнеп кергәнен көтте. Бик озак утырдылар икесе ике җирдә. Караңгы төшеп, баш очында ай калыкты. Фәрхат бакчада мишкәдәге су белән бит кулларын юды да өйгә таба атлады. Күтәрмәдә шым гына утырган хатынын күреп, алдына тезләнде. Кулларын учына алып иелеп үпте. Аннан калтыраган тавыш белән сөйли башлады. Алсу бәгърем, минем гөнаһларым бик күп җыелды. Бу җирдә бик озак йөри алмам. Сине генә түгел, бер гөнаһсыз сабыйны да ятим иттем. Бик күпләрне бәхетсез иттем. Мине баладан отказ язарга чакырттылар. Алып кереп тә күрсәттеләр. Йоклый иде сабыем. Йөзен күргәч башым әйләнеп китте. Куркыныч. Отказ яза алмадым. Бәлки аның йөзе генә гариптер. Башы акылы исән имин булса нишләрсең? Бу йортка кемнеңдер каһары төште. Сиңа бер үтенечем. Китеп барсам, искә алып бер дуга юлла миңа. Без бит 25 ел бәхетле булдык. Шуның бер елының барсында җимерегә кеше җитте. Ах, кирегә сүтеп булса бу вакытны. Үз гаиләңнән кадерле ни бар? Сынады безне язмыш. Хыянәттә сынала икән мәхәббәт. Алсу иренең башын кысып кочаклады да үксеп елап җибәрде. Ник моны элегрәк аңламадым? Каян эзлик безне ташлап чыгып киткән мәхәббәтне? Нишләдең син? Нишләдең? Йөрәк бит боз булып каткан. Ни кылыйм? Син әле белмисең. Икең бер җан булып беткән кешеңне югалтуны ни икәнен белмисең. Сине ятка бирү миңа җиңел булды дип уйлыйсыңмы? Башымны ничә тапкырлар илмәккә тагардай булдым. Хурландым, гәрләндем. Ах, белсәң, йөрәгем җилдә җилфердәгән яфрак кебек әнә өзеләм. Менә өзеләм дип калтыранып торганда да чак калдым. Миңа җүләрләр йортына китәргә дә күп калмаган иде бит. Тик син буларны күрмәдең. Фәрхат Алсуны бар көченә кысып кочаклады. Аңлашу авыр булса да, алар бүген бергә. Алар бу көнне йыла барып, бер кешелек караватта яшь чактагы кебек кочаклашып йокыга киттеләр. Икенче көнне тыныч җан белән уяндылар. Бураннан соң тынып калган көн кебекләр иде.